Безнең Покровка авылы Төстүбә, ягъни Соль-Илецк районы, Оренбур өлкәсе, анда революция кадәр теге сәүдә иткән татарлар бик күп килгән. Шулар революциядан соң бераз ачлык елларында кырыла башлаган. Шуннан алар инде раскулачивание дип шундый нәрсә, шуңа эләккәннәр алар, дини кешеләрне юк иткәннәр, кайсылар качкан. Инде беләсез, шул бераз мәктәп эшләгән, кайсы мизгелләрдә шул 47нче елдамы, аз гына тик шул казак телендә сыйныфлар булган, әмма соңыдан аны юкка чыгарганнар. Шунда халык безнең акыллыгын күрсәткәнме, сезгә әйтәсе килә, менә булай кемгә әйтсәң инде телен саклап калды дип, ул теге шуып кына китә, аның аңында, аның колагыннан читтән генә узган сүзләр кебек. Әмма әйтәсе килә, чагыштырып, безнең авылга вакытында 1880 елында урнашканнар Мордва халкы, Украин халкы һәм урыслар, алар урыс телен саклап калган, чөнки дәүләт теле Украин, Мордва урыслашып беттеләр, телләрен югалтып, берсе дә үз телендә сөйләшмәде. Әмма без инде казак халкы саклап калды, чөнки без Казакстан чигендә, шуңа күрә алар анда бер-берсенә кунакка йөреп шулай сакланды, чөнки ул вакытта союздаш ни булды инде? Союздаш дәүләт булды, шуңа күрә. Татар инде аларга аерым ничектер батырлыгын күрсәтергә кирәк аларның. Аларда үлемтә булмады, радио юнәп Казанны тыңлап булмыйдыр, радиодан ишетелмидер. Голос Америка тыңлаган кебек шундый сыйфатта булды, түбән дәрәҗәле сыйфаты булды. Һәм гәзитләр язылып булмый Татарстаннан. Татарстанда тормыш кемне кызыксындыра? Шул тагы әйтәсе килә, менә шалтыратып яталар әле.